6-нчы бүлек. Идегәйнең юлда кара тиен алып белән сугышып, Аксак Тимер кызы ак беләкне һәм 40 кулны коткарганы. Айдар Гайнетдинов укый. Юнәлде Идегәй юнәлде, Шах Тимергә юл алды, 9 ир базалмый калды. Үткәннәргә сыенып, өзәңгегә сырынып, сузылмалы шом кылычын кулга алып алдан төште Идегәй. Идегәй үзе бер иде, Җан Тимернең 5 улы, 6-нчысы Идегәй. Аннан моннан җыелып, бары булды 17. Шыкыр-шакыр юлларны басып китеп барадыр, Оскар тауларны ашып китеп барадыр. Авызлыгын чуар ат бирми китеп барадыр, барган сайын шәбәеп, ярсып китеп барадыр. Шу дигәндә шабадыр, авызлык белән алышып, камчы тартмый барадыр, очкан кош белән ярышып. Идегәйнең йөрүе андый каты җил икән, җилә алмады 17. Аның капкан тамагы 7 көнгә бер икән, түзә алмады 17. Йөдәүләрен күргәндә анда әйтте Идегәй: "Әй 17, эшләп салсаң эш булмас, кушлап салсаң куш булмас, 5кә бүлсәң бүленмәс, яныгызга яндаш булмасам, береңә берең иш булмас. Әй 17, бер кеше, мин кушылгач 18-нең бер эше, сусадым дип карыкма, ашыктым дип камыкма, юл озак дип ялыкма. Тамагың синең ашыкса, тамак табып бирәем, киемең синең йыртылса, кием табып бирәем. Атың үлсә түләем, үзең үлсәң ни диәем? 17 дус, син үлсәң, җиназаңны чыгарып, баялыштан ут ягып, таза арулап күмәем. Ирмен дигән ир егет, арысланга тиң егет, утка салсаң янмыйдыр, суга салсаң батмыйдыр, барган җирне җитмичә, юлда үлеп ятмыйдыр. Ярын әйтмә, борын әйт, мин исәндә үлмәссең дә белмәссең, авырлыклар күрмәссең. Арык атың таушалса, җайдак алып ыртыйык, каклак алган йылкы ите калҗа кылып уртлайык. Сәрдә дигән салт үлән, аны тапсак утлайык. Әттек дигән тамыр бар, аны да тапсак юшыйык. Яңгыр тулган кызылгат, аны ширбәт кылып эчиек. Арын әйт тә бирен әйт, барын әйтмә берен әйт. 17 дус, сөенче, тора килеп киенче, билеңә кыны буынчы, бит кулыңны юынчы. Мин бу кичә төш күрдем, яхшылык төш ул булса, яхшылыкка юрашы. Яманлык төш ул булса, ул 17 кешене түгәрәкләп курашы. Мин бүген кич төшемдә алтынлы ияр акбүз ат, ялыннан тотып менепмен, ак шыңкар кош булыпмын, күккә табан очыпмын, күктә йөзгән фирештә, аларга барып сөйләшеп, аннан аша очыпмын. Түбәдә йөргән кыңгырык каз, күк өстеннән алыпмын, тур тауына куныпмын, туш итенә туйыпмын. Ул ни булыр 17? 17 ир уйлады, уйланып уйпак тапмады. 17 ирнең эшендә бире күпне күргән карт икән. Анда торып ул әйтте: "Әй Идегәй, таяк тайга җиткерер, той дүнәнгә җиткерер, дүнән атка җиткерер, ат моратка җиткерер. Алтын ияр акбүз ат, төшеңдә тотып син менсәң, ат моратка җиткәнең, күккә табан син очсаң, йорт алдына чыкканың. Күктә йөзгән фирештә, аларга барып сөйләсәң, ирәннәр култыклап йөргәнең. Аннан да ашып син очсаң, түбәдә йөргән кыңгыр каз, күк өстендә син алсаң, тур тауына син кунсаң, туш итенә син туйсаң, сине йорттан аерган, байтак куган туктамыш, 90 башлы урдасына тунамый ия булырсың, таҗын тәхетен алырсың, Ойтулыдай аруны яна бер җитеп кышарсың." Идегәй ир әйтте дир: "Әй 17, атланайык ятмайык, әдәм җитмәс кылачүл, кылач салып атлайык. Туп баскан, тоягы җирне тумырган, тумырылып яткан юл булса, ул юл белән буйлайык.
утлы ушак, анда җитсәк утлаек. Капкасы калын тош кала, анда җитсәк кунаек. Юнәлә бирде 17, 18-нче идегәй, туп баскан, тоягы җирне тумырган, тумырылып яткан юл күрде, ул юл белән юл алды. Утлы ушак, ут урынында күл күрде, капкасы ябык тош кала, аны юлда бер күрде, әйләнеп илен тапмады, ясанып явын тапмады, аштан карны юрылды, сусыздан бөере борылды, әдәм җитмәс колашүл, янәдән йөреп юл алды. Барып бер күрде тош тияккә җиткәндә, анда тапты соргавыл. Соргавылны күргәндә, идегәй ир аны әйтте: "Әй соргавыл, туп баскан, тоягы җирне тумырган, тумырылып яткан юл күрдем. Утлы ушак, анда җитсәм күл күрдем. Капкасы ябык тош кала, аны юлда бер күрдем. Әйләнеп илен тапмадым, ясанып явын тапмадым. Әй соргавыл, сыргыең бар, соргавыл, саркытың юк, соргавыл. Узалак арба йөрмәстәй, каргаулымы иде илегез? Терәкле арба йөрмәстәй, тиргәүлеме иде илегез? Гарип бер юлчы килмәстәй, хәерсезме иде илегез? Каласын күрдем анда, йортын күрдем юлда, тияге монда, үзе кайда? Җир кемнеке, тел кемнеке, дин кемнеке? Әйт, диде. Анда әйтте соргавыл: "Балта салсаң башы кайрылмас, болгап кылыч чапсаң муены биртелмәс. Баһатырлар батыры, алпагытлар алыбы, андый ирне бер белсәң, кара тиен 100-нчы ул булыр. Тумырылып яткан юл күрсәң, ул юл белән син килсәң, кара тиен алыпның йөргән юлы ул булыр." Сырдарьядан ары Самаркандта утырган әмир Бырлас Шаһтимер кызы Акбеләктәй аруны Ак сарайдан айырып, ак беләген кайрып, ат өстенә мендереп, алсу йөзен сулдырып, аны да көчләп алып киткән. Кара тиен ир булыр. Каласын күрсәң анда, тияген күрсәң монда, үзе агар суның буенда, 40 бия бәйләтеп, 40 кушчы кыл куеп, 40 дөя әйдәтеп, кыз куйнында ятадыр. Башы беткән артыннан барыр, юлы беткән юлыннан барыр. Күрәсе килгән күреп үләр, күрмәгән исән җиләр. Соргавыл аны әйткәндә, кара тиен юлыннан җилә бирде идегәй. Җилә килеп җиткәндә, агар суның буенда, җиленең җиргә сөйрәткән, сыртын көнгә көйрәткән 30 башлы ак утау, аны күрде идегәй. 30 утау янында туп бия бәйләгән, ху дия әйдәгән, 40 кушчы кыл икән, аны күрде идегәй. 17 ирен ярга яшереп, ялгызы җитеп якынлап, сәлам бирде идегәй. Ул 40-ка аны әйтте: "Әй 40 ир, 40-ың 40 ир булып, 40 җирдән җыелып, үзендәен туфракка, кара башың кыл булып, күргән көнең ни икән, әй, ни икән?" 40-ның бире Кулшура карт аны әйтте: "Кырыгым 40 ир булып, 40 җирдән җыелып, үземдәен туфракка, кара башым кыл булып, күргән көнем ни булсын? Кыл кайгысы бер качмак, би кайгысы бер чапмак, кара тиен алыпның кулыннан әдәм качмак юк. Бу 100-нчы гавырны әдәм заты чапмак юк. Башы исән икәндә, безгә ирек тапмак юк. Ятимнәргә яр булган, Кулшурага дус булган, аты юкка ат булган, шүлләгәнгә су булган, адашканга юл булган, ялгызга ясак булган, җәяүгә таяк булган, карыны ачканга тамак булган идегәй ир бар икән, аны каян алайык?" Кулшура карт аны әйткәндә, ул 40 ир елады. Идегәйне аянып, Кулшура карт яна әйтте: "Шәшең айдай күренгән, битең нурдай түгелгән, асыл егет икәнсең. Бу гавырның юлына юл яңылып кергәнсең. Күрәсе килгән күреп үләр, күрмәгән исән җиләр. Исән аман икәнсең,
ирекле баштан кол булма, безнең көнгә тарыма, яр ышыктан үт диде. Кулшура карт әйткәндә, Идегәй ярга инмәде, яр ышыктан үтмәде, ашыкмый басып ир булып, ялгызына сон булып, утауга кары юнәлде. Ул утауда бу утау, уртасында ок утау, аны күрде Идегәй. Шаңгырагы киртештән, уыгы бар көмештән, бусагасын бурлаткан, кирәгәсен сырлаткан утауга килде Идегәй. Үз башыннан ваз кичеп, шуар атыннан төшеп, атының башын күтәртеп, тирәккә тартып бәйләде. Шам кылычын кулга алып, кара тиен алыпның кайсындай ир икәнен үз күзем белән күрим дип, үлсәм дә алышып үлим дип, ишеге ачык ак утау килеп басты Идегәй. Анда яткан алыпны күрә калды Идегәй. Кара тиен алыпның андый иде ятышы, туңып калды, быррык итеп, Идегәйдәй Идегәй. Таудай ятып ишелгән, бүксәсе ярдай бүселгән, үзе яман килбәтле, кайнаткан тимер сыйфатлы, күпердәй ята күкрәге, бурадай ята беләге, кулаклары калкандай, куллары бер җыбадай, аяклары маладай, йөзенә туры карасаң, туры килгән бәләдәй, башы түрдә ятыр, аягы ишеккә җитеп артыр. Андый яткан алыпны Идегәй күреп сискәнде, җаны башына чәчрәде, әҗәлем шул дип уйлады. Яна турып бер бакса, ак шыбылдык алдында, күк шымылдык авызында, ак утауның түрендә, тутый коштай таранган, ак коштайын ясанган, сына коштай сыланган, яулыгын кыя салып, күргәннең исен алып, хур кызыдай утырган сылуны күрде Идегәй. Алтын башлы шаң кубыз, кыз кулында шыңлыйдыр, кыл кубызын шыңгытып, елый биреп җырлыйдыр. Атам булды Шах Тимер, үзем булдым ак беләкле кыз булдым. Ак беләгем кайрылып, бер гавыргә кол булдым. Аягымда йоклаган, алып баба юсынчыга күң булдым. Анда әйтте Идегәй: атаң булса Шах Тимер, үзең булсаң ак беләкле кыз булсаң, ак беләгең кайрылып, бер гавыргә кол булсаң, шул бабага күң булсаң, исән аман коткарып, атаңа сине җиткерсәм, атаң миңа ни бирер? Ак беләк кыз анда әйтте: син алыпны үтерсәң, мине исән коткарып, Шах Тимергә җиткерсәң, атам сиңа ат бирер, атам сиңа тун бирер, байталдан байтал бирер, байтактан байтак бирер, сине миңа ир кылыр, ширүенә баш кылыр, ни сорасаң ул бирер. Ак беләк кыз яна әйтте: шәшең айдай күренгән, битең нурдай түгелгән, асыл егет икәнсең, бу гавырның юлына юл яңылып кергәнсең, исән икәндә, исән аман кит, диде. Анда әйтте Идегәй: тимгел шуар атым бар, шул атыма мением, шайман таккан сыным бар, шайман тагып килием, киерелмәле җәямне киереп тартып күрием, карга юнлы кузымны, яурын башак угымны, аны да тартып килием. Син алыпның сул кулын күтәреп алып тота тора, җиз түшлеген ача тор, кизәп бер атып күрием. Идегәй аны дигәндә, тим шуарын менгәндә, шайман тагып килгәндә, киерелмәле җәясен киереп тартып кергәндә, карга юнлы кузын, яурын башак угын, аны да тартып килгәндә, ак беләк кыз ул ара алыпның кулын күтәрде, җиз түшлеге ачылды, ак башлы ирнең түше дип, тап йөрәкнең өсте дип, 12 тотам сәрпи ук, йөрәген үтеп алыпның астында яткан кара ташны ярып кадалды. Кара тиен уянды, күпердә яткан күкрәге, бер калкынып карады, җибәрмәде сәрпи ук. Бүксәсен тартып ала алмый, канына батып каралды. Хай дип анда хайкырып, аягын атып бер типте, 60 терәкле ак утау, 60 җирдән кубарып, 60 терәге шорт сынып, бусагасы бер кубып, киезе көлдәй тетелеп, буе буйдин сүтелеп,
башыннан аша актарды, утавы анда дүрс итте. Туп-туп баскан атыңның тубыгыннан тотып карыйм дип, бер селтәнде Юсунчы. Тубыгы кулга төшмәде, куйрап барган төтендәй, койрыгы озын шуар ат, койрыгы кулга уралды. Юсунчы аны җибәрми, тотып артка тартканда, алып та алып ала алмый, ол аякка бер турды, бер кая да бара алмый. Алып та алып шуар ат, алыпны тартып алмады. Күпердә яткан күкрәге кара таштан купмады, ук суырылып чыкмады. Кара тиен Юсунчы канына батып аны әйтте: "Китмә, китмә, Идегәй, китә белеп китсәң дә, белми китмә, Идегәй. 360 яшь күрдем, 1000 казан аш күрдем, иргенә кундан мин төштем, дугадан җая мин бүктем, арыштан булган ук аттым, төмән төрле хан күрдем, берсен хан дип белмәдем, төбән төрле хан күрдем, берсен күзгә элмәдем. Туйгужа улы Туктамыш, Тукыш белән хан булды, аны бар дип белмәдем. Бырлас улы Шаһтимер, Шайманы белән шаһ булды, аның да кызын күзләдем, үзен бар дип белмәдем. Гүрем кайда белмәдем, үлемем кемнән белмәдем. Бакчыдан багып бактырдым, фалчыдан фалым ачтырдым, сынчыдан сыным сынаттым, анда белдем бу эшне. Мине үтергән ир булсаң, ул син икән, Идегәй. Китмә, китмә, Идегәй, ике туган пәри кыз, апасыннан мин тусам, сеңлесеннән син туган. Мин дип басайма, син дә тудың пәридән, мин дә тудым пәридән. Агаңны атып үтердең, белми китмә, Идегәй. Ана сөтен туя имсәң, булыр идең мирабан, бавырың каты яралдың, илне белми үтердең, белсәң агаң мин идем, ялгыз калдың, Идегәй. Ол ияргә сарылып, анда әйтте Акбеләк: "Йорт батыры Идегәй, айдай йөзле Идегәй, арысландай күкрәкле, юлбарыстай сөйрәкле, йортны таңга калдырган батыр егет Идегәй, кулым булсын ястыгың, алтын чәчем түшәгең, шибен җаным саклап кал, үз куйныңа мине ал. Асыл егет Идегәй, атам сиңа ат бирер, атам сиңа тун бирер, сине миңа ир кылыр, ширүенә баш кылыр. Китик, китик, Идегәй." Идегәйнең шуар ат үкрә биреп омтылды. Юсунчының кулыннан үзен тартып ала алмый, ол аякка бер турды, бер кая да бара алмый. Гырлый бирде Юсунчы: "Китмә, китмә, Идегәй, китә белеп китсәң дә, белми китмә, Идегәй. Туганда кара туганны, сабынлап юсаң агармас. Туганда кыек туганны, тубыкка салсаң тураймас. Туктамыштан җик күреп, Шаһтимергә барсаң да, ул да сиңа тураймас. Йортыңны талап, кан эчеп, тукымыңны кыл итеп, йортың йорттан күчереп, илеңне җирдән айырып, үз кулың белән кул итеп, 1000 хәйләгә юл итәр, ул да синдәй була алмас, аны да белеп кит, Идегәй. Каргышым ат кыюштан очлыдыр, кара топтан үтәдер, сине каргап ни тием, каргамый ак китием, инанмасаң сүземә, бер билгесен әйтием. Синең балаң Морадын, һич бирмәсен Морадын, балаң белән ызгышып, уң күзең чыксын, Идегәй." Кара тиен Юсунчы аны әйткәндә җан бирде. Җанын кулдан җибәрсә дә, шуар атның койрыгын җибәрмәде кулыннан. Идегәй атын типкәндә, тимгел-тимгел тим шуар, анда алай омтылды, анда болай омтылды, бер кая да бара алмый, ол аякка бер турды. Идегәй аны күргәндә, сузылмалы шом кылыч суырып алып кыныннан, киерелеп артка бер чапты. Шуар атның койрыгын анда чабып өзде дә, ышкынып китте кулыннан. Кара тиен алыпның үлгәнен җитеп күргәндә, яр артына яшеренгән 17 ир җитеп килгәндә, Юсунчының ирләре: "Ясавылдан ясавыл, туткавылдан туткавыл, иравылдан иравыл, чагдавылдан чагдавыл, бүкәвелдән бүкәвел, башына дөнья тар булды, атланып шүлгә таралды. Туп-туп бия бәйләгән 40 кушчы 40 ир
Кырыгы бердән җыелып, Идегәйгә йөгенде. Кулшура карт анда әйтте: «Кара Тимер Юсынчы ир куллаган ир икән, андый ирне үтердең, мондый кыен күргәндә безгә ирек китердең. Аты юкка от булган, шүлләгәнгә су булган, адашканга юл булган, Идегәй ир син икән. Юлыңда тузан булыйык, юл дугасын кылыйык, юртканда юлың булсын, юлдашың хузур булсын, бәләң кашык булсын, юлың ачык булсын, бездән теләк ул булсын», дип анда теләк бирде 40 ир. 40 ирдән теләк җитеп, Идегәй анда ир булды, йылкы малга пир булды, койрыгы кисек шуар ат, яңадан койрык үсмәде, үскәне дә шак булды. Әле дә булса шуар ат, Идегәйнең шапкан билгесе, койрыгы шымтык ат булды. Анда калып Идегәй 40 атын җиткереп, 40 колачлы кыл аркан, 40 үгез тактырып, кара тиен алыпны киезгә салып тарттырып, агар суның буенда гүр казытып күмдерде, гүре корган тау булды. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.